Сәлем! Сәғат түгел тизерәткі вақытын көрсеті. Тизрәк бізге қошылығыз. Менің достарым білән дә таныш булыгыз. Муса һәм Зәринә. Бүгінгі тапшыруыбызны язгы уеннарға багышларбыз. Беренче булып яз җиткәч, гөрләвекләр ага башлый. Без шул гөрләвекләр буенча кагаздан ясалган корабларны җибәрәбез. Кемнең корабы тизрәк барып җитер икән? Хәзер белербез. Әйдәгез, эшебез белән ятабыз һәм аякларыбызны кулларыбыз белән тотабыз. Киттек. Эшебезгә ятабыз һәм аякларыбызны куллар белән тотабыз. 4 сагына кадәр шулай торабыз. 1, 2, 3, 4 ял итәбез. Bir, iki, üç, dört. Торып басабыз. Иртәнгә таба күлләвекләр бозга ката. Без аларга сикереп, аларны ватырга яратабыз. Шулай итеп, алга, артка таба сикерәбез, дуслар. Кулларыбызны билгә куябыз. Киттек. 1, 2. Афәриннәр. 3, 4. Тагын бер яраткан уеныбыз ул ишалакны ишерту. Ул һавада матур итеп җилферди, иша. Әйдәгез без дә кулларыбызны өскә күтәрәбез, аякларыбыз җилкә киңлегендә. Шулай итеп ян-якка әйләбез, дуслар. Киттек. 1, 2, 3, 4. Дусларым, бүгінгі тизерәткебез ахырына якынлашты. Безнең белән көн дә тизерәткә ясагыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Хуш!